Біз аның турындагы кичкене генә мәгълүматны да бик зур табыш дип кабул иттек. Заманында ул эшләгән ике бинаның сакланып калуын исә мөгъҗизага тиңләдек. Каберенә барып баш иек дисәк, Арчак зиратындагы кабере югалган булып чыкты. Эзләнә торгач без аны таптык. Бу турыда соңрак сөйләрбез. Әмма гомерен татар китабын бастыруга, аны халыкка якынайтуга багышлаган Иван Николаевич Харитонов безгә бүген дә булса рәнҗеп ятадыр кебек тоелды. Без бүген Татарстанда ел сайын иң күп сыйфатлы китап басылуын, иң күп матбугат укылуын ишетеп беләбез. Бу чыннан да шулай. Әмма ул уңышларның чишмә башында үзебезнең Хөсәенов, Бертуган Шәрәфләр һәм Кәримовлар белән бер рәттән Харитонов фамилияле рус кешесендә лайыклы урын биләп торганын күпләребез белмидер дә. Әйе, татар китабы аңа кадәр дә басылган. Әмма нәкъ менә Иван Николаевич Харитонов аны Европа илләре дәрәҗәсенә җиткерә. Татар китабы озын гомерле булсын өчен бар булган көчен куя. Аның татар халкы мәдәниятенә керткән өлешен, тырышлыгын ул чактагы газета-журналлар бик югары бәяләгән. Шул вакыттагы матбугатта аның икенче исеме була. Икенче исеме белән билгеле була Харитон бабай. Димәк, ул бит безнең татарларда хөрмәт йөзеннән әйтелә торган, мәсәлән, Аби патша дип Екатерина икенчегә әйтелә торган. Монда да Харитон бабай, ул бик сирәк әйтик башка милләт кешенә әйтелә торган сүзләр, мондый сүзләр булгач, димәк, ул зур ихтирамга лаек булган кеше дигән сүз бит инде бу. Харитон бабай инде ул бик зур роль уйнаган кеше татар матбугатчылык тарихында, гомумән татар культурасында һәм 19 гасыр ахыры 20 гасыр башындагы татар тормышында зур роль уйнаган кеше. Сирәк шул рус милләтеннән булган сирәк кешеләрдән шундый татар китабына, гомумән татарларга, татар гореф-гатьләренә, татар теленә бик игътибар биргән һәм ихтирам иткән, татар мәдәниятен, хәтта татар телен өйрәнгән, камил белгән кешеләр, алар бик сирәк булган башка милләт кешеләр арасында. Намдый кешенең булуы үзенә күрә инде бер искәрмә дип әйтер идем. Татар төрек дөньясының абруйлы шәхесләре аны юбилей белән котлап телеграммалар юллый. Гомерен нәшрият эшенә багышлаган Иван Харитонов үзе дә бик теләп татарларның сөекле сөягенә әверелә ул чакта. Татарча интервьюлар бирә, түбәтәй киеп фотоларга төшә. Бит барысы да авыр тормышта үскән 10 яшьлек малайның Казан университеты типографиясына өйрәнчек булып эшкә урнашуыннан башлана. Бәлки нәкъ менә шул вакытта балалыгыннан да чыгып бетмәгән урыс малаеның ипле җайлы татар абзыеннан эшкә өйрәнүе тудыргандыр анда татар милләтенә карата булган мәхәббәтне. Беренче укытучысы Ибраһим Кавалиев аны 3 ай дигәндә эшкә өйрәтә. Типографиядә Иван Харитоновка тулы хезмәт хакы билгелиләр. 10 яшьлек малай үзе үк яңа хезмәткәрләрне хәрби җыю эшенә өйрәтә башлый. Һәр нәрсәне киптергеч кебек сеңдереп алучы Иван Харитонов университет типографиясендә төрле телләрдәге текстларны җыеп, хуҗаларны шаккатырып кына калмыйча, чит телләр үзләштерә башлый. Татар телендә иркенләп сөйләшергә өйрәнә. 22 яшы тулганда исә даны таралган тәҗрибәле Иван Харитоновны дәрәҗәле Казан губерния идарәсе типографиясенә эшкә чакыралар. Типография өлкәсендә күз өстендә каш булып өлгергән белгечне Казандагы танылган типограф Вячеслав үз ягына аударуга ирешә. Аны танылган басмаханәсенең идарәчесе итеп билгели. Менә шунда Иван Харитонов үзенең бар көчен типографияның эшен заманча үзгәртеп коруга юнәлтә. Эретеп куюны, гальваник пластикалар куллануны гамәлгә кертә, тиз баса торган машиналар алдыра. Нәтиҗәдә ул җитәкләгән басмаханә татар китабы чыгаруда Казан университеты типографиясе кебек ире басмаханәләрдә уздырып эшли башлый. Шуның белән татар нәширләре, каләм ияләре һәм китап укучылары арасында зур абруй казана. Идарәчесенең эшеннән канәгать булган Вячеслав аны 1893 елда басмаханә эшләрен өйрәнеп кайту өчен Европа илләренә чыгарып җибәрә. Әмма соңрак уңышлыгына эшләгән басмаханәне хуҗасы цензура басым астында икенче берәүгә сатып җибәрергә мәҗбүр була. Идарәчесе Иван Харитоновка исә зур хезмәтләре өчен 4000 сумлык татар китабын бүләк итеп бирә. Менә шул китапларны яхшы бәягә сатып, Харитонов үз басмаханәсен ачып җибәрә дә инде. Гомере буе татарга китап бастыру белән шөгыльләнгән Иван Николаевич Харитонов беренче басмаханәсе менә шушы бинада урнашкан булган.
Эшләре жайды баган Харитонов заманча типография яшарга дигән фикергә килә. Урыны да пассаждан 2 генә тыкрык түрдә. Кече Казан, Аркылы Казан, бүген исә Миславский исемен йөртүче әлеге урамдагы бу бина да гадиләрдән түгел. Кайбер тарихчыларның раславынча, нәкъ шушы урында Сөембикә ханбикәнең торак йорты урнашкан була. Әлеге сәбәп үзенең ролен уйнагандырмы, башка сәбәп булгандырмы, әмма Иван Николаевич нәкъ менә шушы йортны сайлап ала. Шушы йортны сайлап ала һәм шушында үзенең нәшрият өлкәсендәге революциясын ясый. Моңарчы чыгып килгән татар китапларындагы гарәп хәрефләрен дөнья күргән Харитонов үзенчә заманчалаштырырга уйлый. Ул татар хәрефен үстерү, яңарту, үзгәртү өлкәсендә беренче новатор булып тора. Бу хәрефләрне яңарту өчен ул Галиәскәр Камалга мөрәҗәгать итә. Галиәскәр Камал белгәнебезчә танылган әдип, нәшир генә түгел, ул бик оста каллиграфта булган. Әлбәттә, Галиәскәр Камал бу яңа хәрефләрнең рәсемле үлчәмнәрен әзерли һәм бу үлчәмнәр буенча хәрефләр куела. Бу татар хәрефләре 1900 елда әзер була. Әлбәттә, алар бик яхшы мөнәсәбәттә булалар. Йолдыз газетасында аның турында Харитоновның 40 еллык эшчәнлегенә багышланган юбилей уңаеннан мәкалә бастыра. Соңгы 10 ел эчендә мөселман матбугатыны бөтенләй яңа юлга салып, мәдәни милләтләрнең матбагалары хәленә китерде. Казан шәһәрендәге мәшһүр хаттатларның ярдәме илә хәрефләрне яхшылатырга иҗтихад итеп, Русиядәге гүзәллектә бүгенгә кадәр һич күрелмәгән 20 кадәр төрле гүзәл мөселман хәрефләренә вөҗүткә китерде. Камал эскизларыннан рәссам гравер Ибрахим Юзиев ир-яңа гарәп татар хәрефләре үрнәген эшли. 20-нче гасыр башында Харитонов басмаханәсендә нәшер ителгән барлык татар китаплары һәм күп санлы татар газета журналлары әнә шул яңа хәрефләрне кулланып басыла. Татарларга рөхсәт ителми, типографиялар ачу, газета, журнал чыгару, бастыру рөхсәт ителми. Аны күп кешеләр шул кайын мәсьәләләр эшләп карыйлар, дәүләт рөхсәт бирми. Шуңа күрә айрым рус милләтеннән булган кешеләргә, шул мәсәлән Вячеслав типографиясында, Добровский типография, университет типографиясы аркылы татарлар ничектер үзләренә кирәкле китапларны шулай бастырып тараталар, укыйлар. Ләкин башкалардан айырмалы буларак Харитонов татар китап культурасын үстерә. Ул рус китаплары белән шөгыльләнми, ул махсус чит илләргә, Европаларга барып, яңа технологияларны өйрәнә, яңа шрифтлар, станоклар кайтарта, яңа сулар өйрәнә. Менә бу гарәп шрифтын, татар шрифтын ничек камилләштерергә, ничек татар китабын югары кимәлгә күтәрергә. Татар китап культурасын барлыкка китергән кеше, беренче кеше Иван Харитонов. Татар китабын, татар матбугатын Европа дәрәҗәсенә җиткереп кенә калмыйча, татарның үз зыялысына өвелгән Иван Харитонов патша цензурасы басымына да карамастан татар телендәге демократик рухтагы язмалар бастыруны үз исенә алып, халыкның кайнар мәхәббәтен казана. Бу урында аның балалар өчен моңарчы күрелмәгән төсле бизәлештәге рәсемле бүләк әлифбасын китерергә булыр иде. 20-нче гасыр башында татар әлифбасы зур үзгәрешләр кичерә. Дини таләпләр буенча кеше рәсемнәре, хайван рәсемнәре элекке вакытта инде рөхсәт ителмәгән булса, 20-нче гасыр башында педагоглар бик зур бәхәсләрдән соң татар җәмәгатьчелеге өчен, бу заман өчен ул таләпләргә туры килми дигән фикергә киләләр һәм әлифбаларда рәсем, төсләр куллану әйбәтрәк булыр дигән фикергә киләләр. Шул вакыттан бирле 20-нче гасыр башында төрле шундый төсле әлифбалар барлыкка килә башлый, чыгарыла башлый. Ләкин иң яхшысы, иң камиле Харитонов китапханәсендә 1912 елда басылган балалар өчен беренче әлифба саналы, аның исеме Бүләк дип атала. Бу вакыйганы үз китапларында шул Харитонов басмаханәсендә чыгарган Габдулла Тукай да читләтеп уза алмаган. Аның Сабитның укырга өйрәнү исемле шигыре Иван Николаевич тараткан Бүләк әлифбасына багышланган. Әткә ялган китапны тапты Сабит бик татлы. Тиздән белде бик яхшы. Нинди хәреф ни атлы. Бер көн чәй эчкән вакыт,
укый Сабит шартлатып. Әти белән әнисе тырышалар шаккатып. Укуы өзек аны. Палашарак баланы. Бу Әлифба бүләге Харитонов бабаның. Бар кишин билимен татар халкын агарту өчен сарыф иткән Иван Николаевич Харитоновка халыкның үзенә карата булган кайнар мәхәббәтеннән соң ачы нәфрәтен дә тату язган булып чыга. Татар җәмгыятен, татар милләтенең хөрмәте, мәхәббәте Харитоновка. Бу аның 1909 елда иң югары ныктасы була инде. Матбагачылыкның 40 еллыгы юбилей вакытында. Харитонов эшне 40 еллык башлап җибәрә һәм 1909 елда менә шул аның юбилей була. Ләкин бу мөнәсәбәт бик тиз үзгәрә. 4 елдан соң 1913 елда шул Харитонов матбагасында хаталы Коръәннәр басылып чыга, хаталар белән. Андый ул ниндидер теге гадәттән тыш әйбер түгел, ул элек тә шул андый хәлләр булгалый, ләкин ни өчендер бу вакытта, бу 10 елда бөтен газет журналлар шулай ябрала, нигә Харитоновка танкыйт сүзләре ишетелә башлый, аннан соң хөкемгә бирү тәкъдимнәр һәм башка. Иң кызыгы, иң беренче башлап җибәрешләрдән берсе Фатих Әмирхан була. Тарихи йортын, бар булган миллионнарын советлар режимы тартып ала. Фақат үз кеше, үҗәтлеге, таланты белән генә үзен тормыш төбеннән югары катламга алып чыга алган Харитоновны язмыш кире шул тормыш баткагына сирәп төшерә. Ул гомеренең соңгы елларында хәерчелектә үткәреп, 1920 елда бакыйлыкка күчә. Харитоновлар җитендә эшләүчеләр төннәрен мәрмәр баскычта еш кына аяк тавышлары ишетүләрен сөйләде безгә. Бүтән барлыгын халыкка хезмәт итүгә багышлаган Иван Николаевич үзе төзеткән зур йортта аның эшләрен искәртеп, ядкарларын саклап торырлык бер бүлмәдә табылмавына рәнҗеп, бакыйлыкта да үзенә урын таба алмый, интегәдер күрәсен. Озын-озак эзләнүләрдән соң Арча кырындагы зиратта Иван Николаевич Харитоновның ташландык хәлендәге кабрын табу бәхетенә ирештек. Безгә аны табуда Харитон бабайның ерак туганнары һәм үзе дә китап бастырып танылган милләттәшебез Илдар Фаттахов ярдәм итте. Дети, внуки брата ходят, вот смотрят за могилы. Ириннең бабасы Иван Николаевич Харитоновның 4 баласы булган, 3 кызы, 1 улы. Улларның һәр кайсына йортлар салып биргән. Миңа аның кече кызы Клавдия Ивановна белән аралашып яшәргә туры килде. Ул әтисенең йомшак күңелле, бик тә юмарт, игелекле булуы турында сөйли торган иде. Бер кемгә дә юк дип әйтә белмәгән. Урыны җәннәттә булсын. Халыкка хезмәт иткән шундый кешене онытырга ирек бирмәгәнегез өчен зур рәхмәт. Ул кеше безнең өчен, безнең халык өчен бик зур эшләгән. Бик үзенең көчен, үзенең акчасы белән безнең киләчәк вакытка, безнең вакытка калдырган тарихны. Мин горурланам андый кеше белән. Горурланам ул мөмкинлек белән аның турында ясарга. Һәммә сорауым, теләгем, әгәр дә мөмкинлек булса, мин аны сорыйм безнең шәһәрдә, Казан шәһәрендә, безнең үзәктә, татар халкының үзәгендә аның исеме белән бер урам чыкса иде. Безнең балалар өчен, безнең киләчәк кешеләр өчен, балалар өчен бу бик зур эш булыр иде. Аның җир белән тигезләнгән кабрын табу сөенеченнән күңелебездә кечкенә генә канәгатьлек хисе берләнде. Татарга хезмәт итеп онытыла язган Харитон бабайның да җаны тынычлансын өчен аның элеккеге биләмәләрендә бер кечкенә генә музей бүлмәсе булдыру. Шунда аның күңел җылысы сакланган йорт җиһазларын урнаштыру. Алар да исән. Исемен Казандагы бер урамга кушу, каберенә үзе кебек тыйнак кына һәйкәл кую бер дә кулдан килмәслек эш түгел.